12 балалы гаиләдә үскән Вазыйх ага туган ягына кайткалап йөрсә дә, авыл туган нигез дуслар һаман да сагындыра ди. Бик сагындыра, туган яклар сагындыра. Сабан туйларына кайтабыз. Әле безнең нигезебез исән шулай, анда братишкабыз тора. Ирле хатынны Вазыйх абый белән Нургиза апа икесе дә бер авылдан. Алар арасында беренче җылы хисләр әле мәктәп елларында укуяна. Яңа ел алдыннан. Берсе Кыш бабай, икенчесе Кар кызы булып уйнаганда. Мин 8нче сыйныфта укыганда Кыш бабай. Куйдылар Кыш бабай иттереп. Нургизаны Снегурчик, Кар кызы иттереп. Ну шуннан билгеләнә безнең мәхәббәттән. Иң беренче шулай безнең авылда Кар кызы беренче генә мәртәбә. Тыкалдан бер укытучы килгән иде. Ул шулай Луиза апа. Ул мине Кар кызы Марлядан күлмәкләр юлеп, крахмаллап матуратып кизеп, беренче мәртәбә Кар кызы иде безнең авылда мине куйдылар. Ничә яшьтә өйләнештегез сез? Вазыйхка 22 иде, миңа 18 иде. Ул еллардан бирле 50 елга якын гомер узган. Балалар гына түгел, инде аныклар да җитлеккән. Гаиләдә тәрбия эшләре башлыча минем истә инде дип елмая Нургиза апа. Бер-берсенә юл бирергә кирәк. Бер-берсенә самый главный юл бирергә кирәк шул. Хәзер яшьләр үзгәртерлерәк бит инде дөрес булса. Без күбрәк яшьми идек инде да. Менә балаларны үзегез ничек тәрбияләйсез? Ничек Минем дә шулай менә киленнәргә мин үзем әйтәм шулай. Яшьмәгез. Кыланнарым да андый юк, андый кызулар түгел. Әлхәмдүлилләһ шөкер матур гына яшиләр. Вазыйх абый яшь чагында бу якларда узучы байтак сабан туйларда көрәшеп батыр калган егетләрнең берсе. Бүген инде мәйданнарда анаклары биле алыша. Ул безнең әтиләрдән, бабайлардан калган көрәш ул. Ләкин моңалар да көрәшкән. Аны бишет белән. Көрәш кирәк ул безнең националь ул дип. Гомер-гомердән килгән безнең татар көрәше ул кирәк ул безгә. Моннан берничә ел элек Вазыйх абый лаеклы ялга чыккач, Чардаклы мәчете имамы аңа мәхәлләдә хуҗалык эшләре белән шөгыльләнергә тәкъдим итә. Һәм әйтергә кирәк, шул вакыттан бирле Бистә мәчетендә һәм зиратта шактый гына файдалы эшләр башкарыла. Өмәләр зыйды, краннар алып килеп, калын топольләр бар иде, аларны без чист тартып, җыгып алып, краннар белән алып чыгарып, кисеп моннан заттык, касенсвалка, касенутынга. Менә көй казыттык. Күрмеш гүзәлия дигән кеше шул үзенең чыгымнары белән мин шуны җирдем. Эшчеләр алып килдем монда. Айрат Хайзатулы дигән кеше Дәвлия малай ул бик күп ярдәм итте. Моны кыймаларны аның ярдәме буенча барсы да аның сарайдан да бүтән җеназалар, инструментлар бар да тәртиптә безнең. Хәзер агач утырып тормыйсыз турага. Юк, моны шул сирәк кенә туй агачлар, кичкенә чәчәкләр күбесе утырталар. Агачлар утыртырмыз бердә. Менә хәзер ничә елдан бeri бер вакытта утыртырмыйбыз. Әлбәттә, халкыбыз элек-электән мәчет мәдрәсәләрен бергәләп төзегән, аларны карап, төзекләндереп яшәгән. Нинди генә авыр еллар булса да, зиратларны мал-туарлардан саклап, чардуганнарын куеп, ел сайын буяп, чистартып торган. Ә менә Чардаклы татарларның каберлекләр өстенә зур агачлар утыртмый башлауларын барыбызга да үрнәк итеп алырга кирәктер.